Там написано завода номер 16 нашего Казанского завода. То есть двигатель был сделан на сказание, вот он вернулся домой. Татарстан истабарлары экспедицияда табылган детальләрне шулай кадерләп һәм җентекләп өйрәнә, чөнки һәрберсе бөек җиңүне якын айткан P2 очкычларыныкы. Буларын мәсәлән күптән түгел Мурманск өлкәсенең Терский районыннан алып кайтканнар. 1943 елда бомбардировщик нәкъ менә шушында төшкән дип санала. Пошел, родной, пошел. Красавец. Очкычны кар астыннан чыгару кыен кебек тоелса да, истабарлар өчен бу иң авыры түгел. Чөнки әлеге калдыкларны инде узган елның җәендә үк тапканнар иде. Әмма сазлык эчендә булганга, аны алып кайта алмадылар. Шуңа җир туң вакытта мартта кабат килергә булганнар. В ту экспедицию мы подготовили те интересные фрагменты самолета, которые можно... Узган җәйдә 2 көн буе безгә кызыклы булган калдыкларны сазлыктан чыгардык. Кышын алар җиргә туңып ябышмасын өчен барсында махсус яссылыкларга урнаштырдык. Шулай алдан күрелгән чаралар ярдәмендә детальләрне үзебезгә алып кайта алдык та инде. Татарстан истабарлары Мурманск белгечләре белән берлектә инде 5 елдан артык эшли. Соңгы экспедицияләре 7 көн дәвам иткән. Һәр деталь Бөек Ватан сугышы елларында Татарстанда җитештерелгән данлыклы P2 очкычын җыю өчен кирәк. Хәзер аның төп өлеше центроплан 10%-ка диярлек җыелган. Һәм бу очкычның әле кечкенә бер өлеше генә. Киләчәктә аның ике ягыннан 6 метр озынлыктагы 2 канат та барлыкка киләчәк. Узган елның җәендә казу эшләре барышында истабарлар хәтта кеше сөякләренә дә юлыга. Ул Цезарь Бройтман исемле очучыныкы булып чыга. Шәхсен партия билеты һәм медали ярдәмендә ачыклыйлар. Аның белән бергә тагын 4 очучы булган ди тарихчылар. Хәзер аларны да табырга ниятлиләр. Самое главное у нас это члены экипажа же. Безнең өчен иң мөһиме экипаж вәкилләре. Киләсе экспедицияләрдә аларны да эзләргә уйлыйбыз. Бәлки шунда очкычның яңа өлешләре дә чыгар. Истабарлар P2 моделен көндә җыя. Аның өчен яраксыз дип табылган калдыкларны җентекләп өйрәнгәннән соң Әлмәт һәм Түбән Камадагы музейларга да җибәргә планлаштыралар. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.